Руслан, иртен үк Яршаллы шәһәреннән килеп җиттегезме? Сәгать бүген 4-тә тордык. Бара-бара йокламаган идем. Менә монда килеп җиткәч, әзрәк бөкегә эләккәч, менә ярты сәгатьнән бeri йоклап алганмындыр. Бөкелә. Бөкедә. Казанда еш буласызмы? Әллә инде барыбер Чаллы үзебезнеке бит инде Чаллы дип Чаллыда гынамы иҗат итәсез? Еш булган идез. Без бит инде барыбер үзебезнең җырларыбызны монда яздырабыз Казанда. Еш теге төрле мәҗлесләр була бит, монда киләбез гел. Димәк, тузан кундырмыйча Казан Чаллы арасында еш була. Җайлы юллар рәхәт. Аллага шөкер. Юллар иркен дигәннән иҗат юлы турында сөйләшәбез. Бүген гомумән ничә яшьтә башланды ул? Әйдә менә шул чорга кайтыйк әле. Иң беренче сәхнәгә чыккан Руслан Кираметдинов ничә яшьтә булды ул һәм кайчан хәтерлисең үзең аны? Мин инде мондай сорауларны биргәннәр бар. Мин инде теге әйтеп киткән идем. Бу Менә шунысы гына сөйләп буламы ул теге? Менә бу сорауны биргәннәр, мин җавап биргән бар. Менә хәзер бирелгән сорауга гына җавап биреп буламы ул Руслан юкмы? Бу инде барыбер да кемдер ишеткән, кемдер оныткан инде дөрес әйткәндә Болгар да күптән килгәнбез юк, чөнки инде теге гомумән Болгар радиосын үзебез тыңлыйбыз. Без инде авылга барсак та постоянно Болгар радиосын абзабыз. Рәхмәт, безнең җырларыбызны куясыз, бик матур иттереп. Иҗатка кайтыйк. Әйдәгез. Бәләки чактан ук инде дөрес әйткәндә 3 яшьтә инде әни сөйләйде, абыйлар сөйләде инде. Менә телевизордан берәр җырлый башлаган да Хәния апамнан да, Салават апамнан да, Зәйнәп апаларымнан ул вакытларны җырлар Айдар абыйлар телевизорга үрмәләп, теге җырлап, нитеп менә шулай. Руслан, ансы кеше әйткән буенча, ә менә үзең Руслан Кираметдинов буларак Үзем кайчан чыкканын хәтерлисең андагы хисләрне? Мәктәптә укыган вакытта 3нче класста булды иң беренче. Юк, ялгыштым. Садикта булган вакытта миңа 3-4 яшь булгандыр инде. Беренче тапкыр үзебезнең Сарасадагы концертлар залында чыгыш ясаган мин. Шул вакытта дигән воспитательләр күреп алдылар да, әнигә әйткәннәр, бу малайдан нәрсәләр чыгарган булды. Мотор җырлый бугай дип. Монда давайте әзрәк теге развивайтырга кирәк, таланты бар дип, шулай итеп мин анда беренче урын алдым икән, әллә икенче урын алдым икән, миңа зур гына шундый аю бирделәр, панды. Әле ул панды Исән әлдә. Балалар да инде уйнады, аның белән колакларын өзеп инде бетергәннәр иде. Җырын хәтерлисеңме? Ул беренче җырын. Беренче җыр хәтерлим, ул Альфей Сабай Киямов репертуарындагы Солокай дигән җыр булган иде. Айкала суларыгыз, Шакала суларыгыз. Кара, менә теге өйдә хыялланып җырлыйсыңмы инде теге көзге каршында бала чакта инде кулга микрофон урынына нәрсә тота идең? Юк, булды. Пультта тотып җырлаган булды. Инде еллар үткәч, менә шуннан да Руслан Кираметдинов исеме таныла башлагач,